Эфирден қалықлар вақыты студияда Алсу Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Юл иминлігі ойырым контрольда. Қолабызда профилактик шаралар давам ете. Цель данного мероприятия является профилактика правил дорожного движения водителями, осуществляющих перевозку пассажиров и грузов на легковом автомобиле такси. Күн үзегінде қорбыз білән қауын. Білгішлер тәмлі һәм қорқынышсыз жемішні нешік сойларға екенін сөйледі. Юл кірейінен алмасқа тырышарыз. Базардан да алабыз, магазиндардан да алабыз. Интеллектуаль уйын. Қаракөз фестивалі яқты вақиғалар білән сүйіндіруін давам ете. Телеграм каналында көрдім, что түрлі сұраулар болашақ, но именно нендей болғандарын білмейм. Надеюсь, все ответим. Дұрыс етіп, bütün сұрауларға да жауап береміз. Әлмәтті әлікігі акушер-гинеколог үстінен суд давам ете. Табипны ришвет алуда ғайыплелер. Текшіру пациенткалар ақшаны бала тапқандан соң тапшырған деп саный. Ришветлер һәр ішрақ үшін 20 мыңнан алып 25 мың сумға қадар тәшкил еткен. Кеше 7-ші отырыш узды. Анда біздің түшірі түркімді болып қайтты. Добрый день, прошу садиться. Сегодня рассмотрение уголовного дела по негативному эпизоду преступления, предусмотренной частью 3 статьи 200 Уголовного кодекса Российской Федерации, является продолжено. Текшеру версиясы бойынша әлмәттің әлікігі бош акушері пациентлардан 8 тапқыры ришвет алған. Енесі қотын қызларының һәр бірсі оңа 20 һәм 25 мың сум көшіргенлер. Бұл 2019 жылдан алып 2022 жылға қадар 3 жыл давам еткен. 7-ші отырышта перинатал үзәгі болған әлмәт балалар шәһәр хастаханасы шахитынан сұрау алынды. Ханым төлеулі бала табының нешік ұзуы турында сөйледі. Иногда после родоотделения бывает сам доктор, лично его заинтересованность. Есть ли какие-либо привилегии у лиц, которые заключили договоры на платный год? Нет, абсолютно не идут так же, как и обычные женщины. Просто женщина выбирает врача, ей так спокойнее как-то и надежнее с их слов. Представляется ли более комфортные палаты? У нас есть платные тоже палаты, если они свободны, конечно, или женщина желает, мы оформляем для женщин тоже платную палату. Шахид әлікігі хізметтәшін бар тек оңай яқтан ғына характерлы. Квалифицированный доктор, подход у него... Квалификациялы доктор, ішке қараша оның бек квалификациялы. Бүлік мүдері болғанда, ол біркітмәлер негізінде дәуалауның заманча методлары бойынша мәғлумат берейді. Әлбәтті бұлар барысы да стандарттарға туры келейді. Периодическую информацию по современным методам лечения, понимаете, в соответствии с протоколами, со стандартами. Это все соответствует. Отырышта төлеулі хізметлері касса орынына табипның кісесіне ақша күшіруші шахитті көрсетмә берем. Ол сөйлегенше бала табар алдынан акушер білән сөйлешу вақытында олар кесарева операциясынан соң ақша рәвешінде ришвет суммасы турында сөйлешкәннәр. Мин келдім, ол менің документлар біле танышты. Не үшін кесарева операциясын тілім икәнні сұрады. Мен бірінші баламны ауыр таптым, шуңа кесарева тілім дедім. Қойшан табырға тілегенімні сұрады. Мен ертеге дегеш біз икінші күнні көрішірге сөз қойыштық. Шулай икінші күнні келдім роддомға. Кассада ул бары наркоз үшігіне төлеген. Ақшалата бүлеклеуіне операциядан соң оқ ғайыпләнуші картысына көшірем. Мұның білән іш барышы әлі тамамланмады. Сойланған шик қойы шарасы табиб үшін белгілі бір ғамәлләріні тыю 7 ноябрьға қадар ғамәлді болашақ. Yol иминлігі ойырым контрольда. Татарстанда дәулет автоинспекциясы аварияларын кемету һәм қағида бұзуларны болдырмау мақсатынан профилактика шаралары үткәруін дәвам ите. Ихтибар такси машиналарын һәм шәхси автомобильләрен йөртүчеләргә дә юнәлтелгән. Алия Муратова дәвам ите. За данное постановление необходимо расписаться, ознакомиться.
ЮХИДИ хезмәткәрләре соңгы атнада такси хезмәтләренә аерым игътибар бирә. Мондый тикшерүләрдә машиналарның техник торышы гына түгел, ә йөртүченең тәртибе дә күзәтелә. С 23 июля по 1 августа 2025 года на территории Республики Татарстан проводится оперативно-профилактическое мероприятие «Такси». Проводятся проверки пассажирского транспорта на предмет установления законности перевозки пассажиров взиманием платы, в том числе автомобилей легкового такси. Цель данного мероприятия является профилактика правил дорожного движения водителями, осуществляющих перевозку пассажиров и грузов на легковом автомобиле такси. У вас просрочено? Свежий имеется? Нету? Не писали вам? Если напишу повтор, знаете, там от 3 до 5 тысяч штраф. Необходимо это устранить. Мондый чараларның төп бурычы юлларда куркыныч тудыручы кагыйда бузуларны киметү. Бигрәк тә пассажирларны йөртү белән шөгыльләнүчеләр арасында. Масса белән тикшерүләр тоннель принцибы белән уза. Һәр машина тикшерелә. Бу ысул кагыйда бузучыларны тиз арада ачыкларга һәм аларны башка булдырмаска мөмкинлек бирә. Бу көннәрдә Әлмәт районында тоннель операциясы узды. 85 машина йөртүче тикшерелде, 13 кагыйда бозу ачыкланды. Алар арасында 8-е иминлек каешын элмәгән, 3 очракта пассажирлар каеш кулланмаган, 2 машинада пыяланың яктылык үткәрүе таләпләргә туры килмәгән. Инспекторлар искәртеп кала. Юл кагыйдаларын үтәү иминлек гарантиясе. Вы не писаны же, да? Где машина? Алия Муратова, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда исә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәгез дип исемләнгән акция узды. Аның максаты юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау, укучылар арасында юл транспорт травматизмын профилактикалау. Әлеге чара шәһәр башкарма комитеты районның юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе һәм ЮХИДИ хезмәте тарафыннан оештырылды. Теманы Эльмира Шәрифуллин дәвам итә. Акция кысаларында оештыручылар юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарлы һәм сак булырга чакырып, һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәү кирәклеген искәртеп, юлда куркынычсызлыкның төп кагыйдәләре тупланган буклетлар тараттылар. София, вот тебе даю память, ты, конечно, молодец, убедилась, во-первых, что действительно машины пропускать, после этого только на сюда переходить. Рияна Галимова Казан шәһәреннән кунакка кайткан, юл кагыйдәләрен төгәл үтәргә тырышам ди. В школе нас с детства учат. Мәктәптә безгә кечкенәдән үк юл кагыйдәләрен өйрәтәләр. Уңга һәм сулга карарга һәм машиналар бармыймы икәнен карарга өйрәттеләр. Шуннан соң гына юлны чыгарга. Караңгы вакытта утны кире кайтара торган стикер, бәлки берәр куртка, рюкзак белән йөрергә кирәк. Или, может быть, курточка, рюкзак какой-нибудь. Вот. Балалар белән туктатабыз, сөйләшәбез, аңлатабыз, беләләрме алар, юкмы сорыйбыз, ничек үткәрергә, ничек беләләрме правил дорожного движения, өйрәтәләрме мәктәптә, туктаткач, балалар әйтәләр, өйрәтәләр ди. И менә карап торабыз, дөрес юлны үтәләр балалар, Аллага шөкер. Җитәкчеләр белдерүенчә, балалар белән юл транспорт һәлакәтләрен профилактикалау һәм кисәтү буенча эш даими алып барыла. У нас традиционно каждый год в Центре детского творчества приглашаем показ спектакли, драмтеатр Альметьевский приезжал, тоже по изучению правил дорожного движения. И акции проводятся на различные тематики, это как юный велосипедист, юный самокатчик, юный пешеход, где раздаются памятки, напоминаем правила безопасного поведения на дороге. ЮХИДИ хезмәткәрләре белдергәнчә, соңгы вакытта юлларда бәлиг булмаган балалар мотоцикл, питбайк, мотоцикл кебек типтагы транспорт чаралары белән идарә итү очраклары еш күзәтелә. То есть родители покупают своим детям такие дорогие игрушки и часто не задумываются о последствиях. Такие транспортные средства опасны в первую очередь для самих же детей, так и для других участников дорожного движения, то есть для транспортных средств и для пешеходов. На таких транспортных средствах запрещено управлять транспортными средствами данного типа на автодорогах, на дорогах общего пользования в городе, то есть предназначено только для спортивных объектов, как спортинвентарь. То есть в горах, лесах можно, а в деревнях, по улицам городов уже нельзя. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү иминлекнең нигезе ул. Юлда үзегезне саклагыз һәм игътибарлы булыгыз. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Біздің ишігалды программасын ғамәлге ашыру бойынша іш дәуам ете. Изаил Зарипов проспектындағы 5-ші һәм 21-ші йортларда, Белогласов урамындағы 103-107-ші йортларда ишігалларын түклендіруге актив әзірлік алып барылды. 9 дәне негіз детальләре урнаштыру эшләре башкарылды. Онда 9 яктырту тірәге урнаштырылачак. Әлбәттә, Ленин урамын капиталь ремонтлау дәвам итә. Капиталь ремонтның Фәхреддин урамынан Радищев урамына кадәрге участогын үз эшенә алган беренче этабы тәмамлана. Тукталыш мәйданчыгын үзгәртеп кору һәм буфер зонасын төзекләндерү эшләре алып барыла. Ленин урамын капиталь ремонтлау әлбәттә 2025 елда гамәлгә ашырыла торган масштаблы юл программасының бер өлеше. Республика рәисе һәм шәһәр җитәкчелеге ярдәме белән быел районда гомуми озынлыгы 35 чакрым булган 80ннән артык урам яңартылачак. Башка темаларга. Карбыз белән кавынның күпләп сатуга чыккан һәм табыннарда үз урыннарын алган чагы. Аларны трассаларда, кибетләрдә һәм базарларда саталар. Соңыннан теге юлда шуннан алган идем, бик тәмле иде. Монсы нигә андый түгел икән димәс өчен, әлеге культураларны кайдан сатып алырга, иң тәмле һәм иң куркынычсыз җимешне ничек сайларга икәнен без дә белеп кайттык. Арбуз надо сначала постучать, посмотреть, когда у него звук есть, например, вот так. Такой звук, это значит свежий арбуз. А когда Яхшы карбыз уртача яңгырауыклы тавыш чыгара дип сөйли белгечләр. Сезгә уңайлырак булганча бармак белән дә, уч белән дә сугып карарга була. Всегда надо посмотреть, когда постучает нормально звука, то свежий. Когда нету, он глухой, когда он значит нехороший арбуз. Карбызның тышкы кыяфәте дә мөһим. Ул тышкы яктан яхшы, бернинди бәрелү эзләрсез буларга тиеш. Ә менә зур булмаган тырналу булуы норма чикләрендә. Тоже, когда сухой хвост, то он спели и перезрели. А когда зеленый, тоже чуть-чуть не доспели арбуз. Карбыз белән кавыннан чыннан да файда алыр өчен аларны дөрес итеп сайларга кирәк. Әлмәтлеләр бу процессны төрлечә башкара. Беру всегда по осени, ближе к осени, потому что самое время, оно поспело. А секрет простой, берешь, понюхал, дыня, она пахнуть должна, арбуз, он звенеть должен, хвостик сухой должен быть. Все просто. Доверяю продавцам. Обычно арбуз не так. Рауль һәм Гөлгөнә Насретдиновлар карбыз белән кавын автомобильләрнең газларындагы авыр металларны үз эшенә сеңдерә ала ди. Шуңа күрә һәрвакыт я магазин, я базардан ала. Балалар кавын яраталар менә. Анаклар кавын яраталар. Кавынны инде карыйбыз, иснәп карыйбыз, басып карыйбыз, шулай. Арбузны ул ала инде. Шактып карый. Ничекләгә инде бәхетче. Әйе. Юл кырыеннан алмаска тырышабыз инде. Моны базардан да алабыз, магазиннардан да алабыз. Кавын сатып алганда да аның тышкы кыяфәтенә игътибар итәргә кирәк. Тышында бернинди дә дефектлар булырга тиеш түгел. Ярыклар аша бактерияләр эләгергә мөмкин. Кавынны сайлаганда аның исенә игътибар итәргә кирәк дигән сүз бар тик миф булып чыкты. Аның бернинди исе булмаса дагы ул баллы һәм сусал булырга мөмкин. Шуңа күрә кавынны сайлаганда иң беренче чиратта аның төсенә игътибар итәргә кирәк. Һәм аның менә шундый сары төсмердә булуы мөһим. Кавын кабыгы бераз кытыршы һәм тыгыз булырга тиеш. Дини сейчас вот в данный момент ташкентский возит, вот узбекский дини, вот в основном вот такие пожелтые. Видишь? Они же сам шуршат, очень сладкие. Карбызны яки кавынны кисәр алдыннан юырга кирәк. Шулай ук белгечләр аларны ашар алдыннан гына кисәргә кирәклеген искәртә. Чөнки аларның йомшак эче микроорганизмнар өчен идеаль туклыклы тирәлек булып тора. Әлеге киштәләрдә нигездә Казакстан карбызлары. Сатучылары 10 көннән Россия вариантлары, Волгоград, Астрхан, Оренбург өлкәләреннән һәм Дагыстаннан да карбызлар кайтыр дип көтә. Бәяләре дә арзанрак булачак. Әлеге карбызның килограммы уртача 35, кавынныкы 85 сум. Каракөз фестивале шәһәр халкын һәм кунакларны якты вакыйгалар белән сөендерүен дәвам итә. Һәм бу ялларда искәрмә түгел. Шимбә һәм якшәмбе программаларына урам культуралары батыллары, самокат, 3x3 баскетбол һәм граффити буенча мастер-класслар планлаштырылган. Һәркем үзе өчен нинди булса да күңел ачу ысулын таба алачак. Төрле активлыкларның бу спектрына кара квиз интеллектуаль уены да туры килде. Ләйсән Галиева дәвам итә. Я так понимаю, что сегодня собрались команды, те, которые постоянно играют в квиз, интеллектуалы. Правильно, все знакомы вообще, что такое квиз и как это проходит.
Есть те, кто никогда не играл в квиз? Забудьте все, что вы знаете о предыдущих квизах, которые играли, потому что наш формат абсолютно отличается от всех остальных. Стартка 10 командаға бөлінген 90-ға якын катнашучы җыелды. Быел кунакларның географиясе дә киңәйгән. Колабыз Брянск шәһәреннән дә уенчыларны кабул итте. Традицион интеллектуаль уеннардан аермалы буларак, караквиз бөтенләй үзенчәлекле формат тәкъдим итә. Монда шаяру һәм көлү төпелеш. Шуңа да катнашучылар арасында юмор хисен беренче урынга куючылар җыелган. Давайте внимательно посмотрим на экран. Кто был изображен на фото? Biz үзебез студент чакларыннан таныш. Атна сайын реквизитта катнашырга тырышабыз. Бу безнең өчен бик кызык чара, чөнки без КВНда танышкан элек, КВН командасы булган элек яшь чакта. Храните деньги в сберегательной кассе, если, конечно, они у вас есть. Многие вспомнили фильм, но какой узор был на рубашке Жоржа Милославского? Клетка, полоска, горох, цветок или рубашка была однотонная? Гомуми күңел ачу һәм азарт атмосферасында безнең «Не знаем, но ответим» командабызда катнашмый кала алмады. Дөресен әйткәндә, кайбер сорауларга нәкъ шулай белмичә җавап бирергә туры килде. Җавап исә дөрес булмаган очракта әлбәттә штраф балларыннан качу мөмкинлеге юк. Безнең команданың идея илһамчысы Рөстәм Таһиров, ул караквизның тәҗрибәле катнашучысы. Быел ул юмористик крәштә үзенең тормыш иптәше белән катнаша. Телеграм каналында күрдем, что төрле сораулар булачак, но именно нинди булганнарын белмим. Надеюсь, все ответим. Дөрес итеп, бөтен сорауларга да җавап бирербез. Башка квизлардан аермалы буларак, шушы уен юмористик яктан бик кызыклы һәм дә инде инновацион яктан да бик оңай. Менә шушындый пульт белән сорауларга җавап бирү мөмкинлеге бар. Катнашучыларны төрле сораулардан торган 5 раунд көтә. Кайберләре штраф санкцияләре астына да эләкте. Рулетка ярдәмендә бирелгән бирем аркасында уен барышында ук җырларга яки биргә, хәтта физик күнегүләр ясарга да туры килде. 1, 2, 3. Үз көчләрен уенчылар сыйфатында квизны оештыручылар да сынап карарга карар кылган. Һәм гаҗәеп тә түгел, аларның үзләренә үк уңыш елмая. Ләкин беренче урынны алсалар да юмартлык күрсәтеп, җиңүне женская логика командасы белән бүлешергә булалар. Лейсан Галиева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарлышта шулар еді. Мен Алсыныр Ева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.